Спутник бақшашылық шіркетінде ешеушілер ұтсыз қолдылар, сәбәбі неде? Системада үзіклік еке конкурентлар үшімі Камила такси қызметті білен пайдаланушыларының көбісі қора есімлікке кіртілген. Татарстан ердемі үш башлаушы фермер 5 миллион сумлық грант ұта. НТР каналы үзішін дауам етесіз, яңалықлар топшуын қорысы студияда Альбина Вәлиева есенсіз. Спутник бақшашылық шіркетінде электрблен тәмин етуші жиһаз янып шыққан. Түбән камлар телевизорсыз, суытқышсыз һәм утсыз тормыш күрге мәжбүр. Халық әйтүенчә, бирдә электр тапшырғыш линияләрнең торышы бик начар хәлдә, һәм аны рәткә китерү белән беркем дә шөгыльләнми. Тулырак алдагы материалда. Фәния апа ут кабызырга теләсә дә булдыра алмый, лампочка янмый, хатын-кыз утсыз, телевизорсыз тормыш күрге мәҗбүр. Суыткыч та бер атнадан артык эшләми, барлык продуктлар инде бозылган. Әлеге проблема белән спутник бакчачылык ширкәтендә яшәүче дистәләгән кеше очрый. Былтырда шулай булды, инде ничә ел инде, мин бу 6 ел мин монда, наверное, уже. Һәр елны шушук проблема. Һәр елны шушук. Шалтыратабыз, ясыйбыз, була диләр, юк бер нәрсә дә. Бер нәрсә үзгәрми, шул килеш кала. Түзәр хәл калмагач бакчачылар уртак җыелышка чыга, ачыкланганча бирдә электр белән тәэмин итүче җиһаз янып чыккан. Түбән камлар әйтүенчә, аны рәткә китерү белән беркем дә шөгыльләнми. Ни өчен ут юк? Әлеге сорауны без бакчачылык ширкәте рәисенә юлладык. Ночью на красном ключе на подстанции замкнула линии, они сожгли у нас трансформатор. Теперь с утра я там уже. Бақшашылар әлігі проблемадан шығу юлын табу алар, күшлерек трансформатор урнаштырға керек деп білдіре. Аны 2 отна ішінде алмаштырға вәғді айттілер. Халыққа ісі сабыр етіп түзесігіне қала. Түбән камлар такси хезмәте күрсәтүче Камила ишмасына зорланалар. Баксаң, диспетчерлар дұрфа сөйләше, машиналарны ұзақ көтергә туры килә. Өстәүенә клиентларны кара исемлеккә кертәләр. Такси җитәкчесе әйтүенчә, бу конкурентлар эше. Алар системага кереп ялган чакырту ясыйлар. Нәтиҗәдә йөртүчеләр бушка көтеп торалар. Мондый хәл кабатланмасын өчен алар әлеге номерларга вакытлыча хезмәт күрсәтми. Хәзер ишма прокуратурага мөрәҗәгать итәргә ниятли. Татарстанда Түбәнкам нефтехим предприятиесендә булган янгынга бәйле эшне тикшерү тәмамланды. Суд эскәмиясенә баш инженер, цех җитәкчесе, аның урынбасары һәм газ бүлү аппаратчыгы утырачак. Алар сәнәгать куркынычсызлыгы таләпләрен бозып, саксызлык аркасында 2 һәм аннан күбрәк кешенең үлеменә китерүдә гаепләнә. Исегезгә төшерәм, фаҗига узган елның 19 апрелендә була. 17 кеше җитди тән җәрәхәтләре ала. Шуларның 4-се хастаханәдә җан бирә. Түбәнкамда полиция хезмәткәрләре ГИМС белән суда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү буенча рейдка чыктылар. Алар яр буенда ял итүчеләр белән профилактик әңгәмә үткәрделәр. Хәзерге вакытта җиһазландырылган пляж һәм масса күләм ял итү урыннары имин булмаган санитар-эпидемиологик торышы белән бәйле рәвештә ябык. Бирдә су коенырга ярамый, кызынырга гына мөмкин. Тәртип бозучыларга штраф яный. Әгәр дә сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәс кабул ителә. Кызыл Шапшак авылыннан Мурат Абзалов үз эшен башлап җибәрер өчен 5 миллион сумлык грант ота. Яш эшмәкәр фермерлар гаиләсеннән. Эшнең рәтен кечкенәдән белеп үсә. Булачак фермер планнары белән безнең хәбәрчебез Рушания Сибатова белән бүлеште. Яш үгезләр рәхәтләнеп пешән ашыйлар, ә иртәнге 6-дан торып аларны Мурат Абзалов карый. Дөрес, бу аның әтисенең фермасы. 25 яшьлек егет танылган фермерлар гаиләсеннән. Авылны ярату дием мин дә. Тик дуслар бөтенсә шәһәрдә, мин авылда калырга уйлагач, чыктым. Шулны әти дә шөгырьләнгәч инде бүтән направление тик туры килмәгән дием мин дә. Бер направлениедә барырга булдым. Әти белән эше күп инде, җиңел түгел.
Орхенер. Әтисінің тәжірибесін көріп өскен егет өзі де фермер боларға ойлы. Татарстан Республикасы ауыл хужалығы хам озық түлік министрлығы эш башлаушы фермерлар үшін уздырған конкурсқа проектын топшыра. Нәтижеде егет 5 миллионлық грант ұта. Гранттан кірген ақшаны планлаштырам тұтырға. Бірінші шыратта сыйырлар оларға куп сүт бюретерген. Высокопроизводительный. Сыйырлар бірінші шыратта прибыльны сразу китірі. От корма тегі угыз малу аңа әлі көпмедір усилий кіртіре керек. Егіт барлығы 40 баш сыйыр олырған етлі. Хазір ол сүтіні яқшы бере тұрған тұқымлы хайонлар үзлеу білен мәшғул. Шулай ол грант оқшасына сүтіні суыта тұрған мақсус жайланма, суытқыш хам тігірмен олырға планлаштырам. Шулай ол аның фермасында 2 үш орында болдырылашақ. Еш ішмекарның фермасы ел ярым ішінде ішлі башлайышақ. Әйтірге керек 5 миллионлық грантқа Қызыл Шапшақ ауылынан Домир Тимиргазин да лайық бола. Ол да 40 сыйырға исәпләнгән ферма булдырачак. Рошне Сибатова, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Алтын қолы һәм киң күңелле күрше студентлар урамындағы 61-нче йортта яшәүче Рөстәм Садыйковны мақтап туя алмыйлар. Физик мөмкинлекләре шикле булуга карамастан, ул ишек алдында матурлык тудыра. Үз куллары белән төрле чәчәкләр утырта. Үзегез күрәсез, менә монда шундый күп чәчәкләр, розалар, пионнар, борысы да шундай гүрлеп үсе, оны білесізме, оны күндемінде көрге бұла. Кешкінемі, ертенімі, келе, сулар, себе, шуларыны ұтап, шүплерін, шушындай матурлық не енді ол көптен мұнашылай үстіріп бізіні шатландыра. 35-нче микрорайонның стос рейсі Рөстәм Сәйдевны мақтап туя алмай, тұрмыш ямын күруден мәхрүм болған ирод ишек алдында шешекләр үстіре. Мында аның ниндегіне тірі юк. Ыста қолы түбән камлы көз яуын оларлық матурлықны өзі қарай. Утырта, су себе шүптен орындыра. Начиналось все с одной грядки, то есть вот вдоль той тропы я порыхлил и посадил первые там тюльпаны, нарциссы. Пробовал сеять однолетние цветы, космеи, ноготки, забыл, как называют. А потом расширял и разработал полностью весь участок. Хазир Рөстәм Сәйдев медицина клиентының 2-нче курсында білім ала. Ирод болашақ массажист. Шулай да яратқан шешеклерін ұнытмай, буш вақыты болғанда түтелерді қозынып, көршілеріне шатлық үләшіп еші. Бик мотор. Біз аңдасып қаламыз бұл шешеклер біле, ұшастық біле. Ол өзі ұқажы етталарынан мотор етіп, бізде тұршамыз, но өзі көбірек шілей. Тезден Рөстәм Сәйдевнің тұрышлығы білен студентлар урамындағы 61-нче йырты іші қолды шешеклерге көмілешек. Әлгі үжмақ пышмағы күз біткенше түбән камлар көзін шотландырып тұрашақ. Жәй бізге нинди хауа тұрышы әзірлі мәктәп лагерлері өз ешіклерін қойшан ашырға ниетлі. Бұхақта туған яқының яңа сонында оқығыз. Сөз оңайынан 2020 елінің 2-нче йортысына газетаға язылу кампаниясы тігәләніп келе. Басмаға 27-нче июньге қадар гіні язылырға мүмкін. Әгер нинди де болса, сәбәпләр арқасында бұ үшіні кешіктіріп келген болсағыз, язылырға ашығығыз. Туған яққа тілесе қойсы әлімті бүлігіндегі ке редакцияның өзіне келіп язылырға. Зылырға була. Оның адресі Химиклар проспектындағы 64 айырта. Яңалық ұшады есе көрмей қолдығыз мы? Бұршылмағыз біздің шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі туған яқ түркімінде орнаштырылып бара. Бізні Инстаграмда да үзлеп табаласыз. Яңалықлардан сың күн темысы топшырын қорырға ұнытмағыз. Энтер каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әмінәшулар, мен Альбина Вәлиева, сізнің білен келесі шырашуларға қадар сау болашам. Исен, имен болғыз. Сегізінші үйінде түбән қамда құяшлы күн күндіз 21 түнлі 8 градусқа қадар жылы болашақ. Алдағы күнерді ояз хауа тұршы сақланашақ, әйоларда яңғырлар күтіле деп фаразлы синоптиклар.